Чираттагы кытлау хатын без Новоспасск бистәсеннән алдык. Урта Терешка авылында гомер кичерүче якын кешебезне, кадерле апабызны, Юнусова Равиля Исмаил кызын матур юбилее белән чын күңелдән котлыйсыбыз килә дип, язганнар сеңлесе Румия, тормыш иптәше Равил, балалары Раил, иптәше Гөлнара, оныклары Эмил, Радмир, Дамир, тормыш иптәше Димә, оныклары Тимур. Безнең якын кешебез 1955 елда дөньяга килә. Авылда урта мәктәпне тәмамлап, Сызрань шәһәрендә тегү фабрикасында хезмәт итә. Аннары Саратов шәһәрендә бухгалтерлар курслары тәмамлап, колхоз расчетта кадрлар бүлеге мөдире, кассир булып гомер буе эшли. Якыныбыз безнең, юбилеең котлы булсын. Ничә яшь кенә тулса да кеше барыбер хыяллар белән яши. Бар хыялларың да тормышка ашсын. Мин бәхетле. Чөнки апам дип атар өчен якын кешем бар. Ә бер туган апа-сиңел, алар җан һәм кан кардәшләр генә түгел, аерылгысыз гомер барышында юлдашлар булып яшиләр. Әти-әниемә дә рәхмәт укыйм. Синең бу тормышта бар булуыңа. Ниләр телик дип ватмык баш. Гыйбадәтле гомер телик. Юбилейда сиңа җаным бәйләм итеп чәчәк бирик. Кибер дисәң, кайгыртма әле. Чәчәкләр шиняр өчен. Ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Шуңа биргән һәр бер көнне кабул ит бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син күңел шатланып көтеп. Бер кисәк ипине 7гә бүлеп ашасак та без барыбер үзебезне бәхетлеләрдән саныйбыз. Чөнки әнкәебез безнең арабызда туганлык хисләрен нык тәрбияләгән. Әгәр берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, бер-беребезне югалтабыз инде без. Менә апабызга 65 яшь тула. Бу әле күп тә түгел, аз да түгел. Сиңа инде оныкларыңны күрергә дә насыйп итте. Раббым бер үзе сиңа саулыгын бирсен. Гомереңнең соңгы көненә кадәр үз аягыңда йөреп, иман белән яшә. Бәхет теләр өчен гомер узды. Ни нәсибен инде татыдым. Хәзер вакыт җитте ял итәргә. Менә бүген матур утырдык. Шатлык белән тулы күңелләрен, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә шулай матур гына, бәрәкәттә якыныбыз яшә. Якыныбыз безнең барыбызга гел ашыга ярдәм итәргә. Язсын Раббым 90-ларын узып, 100 яшеңә барып җитәргә. Башышыңда бүген кошлар сайрый. Язлар килде диеп җирләргә. Насыйп итсен тырышып җыйган тормыш малларыңны сиңа биләргә. Хөрмәтле Равиля Исмаиловна, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы.
Gitmez kuşu minem küngelemenin Abıylardan artık çiznem ki gezinde Birsin Allah ömürlerini Opam, opam, en keyifli opam Arada bir ev bulgansın Tuğanı yoktan жылы jiller ise Şul jillerini tüyüm koyta giten Sin bar opam anda, sin varsın Sin bar opam benim, sin varsın Opam, opam, en keyifli opam Arada bir ev bulgansın Tuğanı yoktan жылы jiller ise Şul jillerini tüyüm koyta giten Sin bar opam anda, sin varsın Sin bar opam benim, sin varsın Sin bar opam anda, sin varsın Sin bar opam benim, sin varsın